Башкалабызда тагын бер медицина учреждениесі салыны бітті. Россия Федерациясы оборона министрлығының хәрби госпитален ачу тантанасы булды. Яңа давала үзәге республика клиник һәм балалар хастаханәләре янында урнашкан госпиталь 150 урынга исәпләнгән. Рекордлы 365 көндә төзелгән. Россия оборона министрлыгының хәрби госпитале 4 катлы 3 бинадан тора. Республика клиник хастаханәсе белән балалар хастаханәсе арасында урнашкан. Үзәк хәрби округ өчен әһәмиятле проект. Мы и дальше будем продолжать работать над тем, чтобы совершенствовать лечебно-диагностическую базу, строить госпитали и укреплять здоровье личного состава вооруженных сил, военнослужащих, членов их семей. Хочу упомянуть о том, что республика окажет содействие в комплектовании учреждений квалифицированными профессиональными кадрами. 150 урынга исәпләнгән госпитальдә, поликлиникада, дәвалау диагностика корпусларында йогышлы авырулар бүлеге дә бар. Шундый госпитальне Россиянең тагын 4 хәрби округында төзергә мөмкин. Создаем наш, так сказать, боевой костяк врачей. Бүгенге көндә медицина персоналы туплана. Безнең хәрби хезмәткәрләргә генә түгел, Казан һәм Татарстан халкына да ярдәм итәргә теләүче табибларның хәрби нигезен әнә шулай дип әйтергә кирәк. Җиһазлар заманча, быелгы томографлар, барокамера, рентген аппаратлары, күзәтү кабинетлары, лаборатория, уңайлы палаталар, госпиталь ел ахырына тулысынча эшли башлый. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.